Тагын бер атнадан яңа уку елы башлана. Укытучыларның традицион август конференциясе зур оешканлык белән узды. Киләчәккә планнар билгеләнде. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-тур эфиры мәгариф темаларына багышланды. Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин уку елына әзерлекнең торышы, илкүләм проектларны гамәлгә ашыру, яңа ачылган мәктәпләр, мәктәпкәчә яшьтәге балалар учреждениеләре турында сөйләде. Август конференциясе йомгакларына аерым игътибар итте. Радио тыңлаучыларның укытучы һәм тәрбиячеләрнең абруен көчәйтү, ата-аналарның җаваплылыгын арттыру кирәклеге турындагы четерекле сорауларга җаваплар да бирде. Студия кунагына без дә сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Илсур Гәрәевич, хәерле иртә. Август конференциясе йомгаклары нинди? Укытучыларның традицион август киңәшмәсен Актаныш җирлегендә үткәрү җибәрү ул безнең өчен бик зур шатлык булды. Йомгаклары әйтергә кирәк, аның яхшы. Иң беренче чиратта узган уку елына нәтиҗә ясап, яңа уку елына бурычлар куелды һәм шушы бурычны шушы максатка ирешү өстендә без бүген эшләячәкбез. Президент тарафыннан укытучыларны хөрмәт итәргә, мәгариф системасын яратырга һәм әйтергә кирәк, шушы зур эшне тәрбия эшен, укыту эшен бергә әтине белән алып барырга дип бурыч куелды. Шушы максатка ирешү өстендә без бүген эшләячәкбез. Президент тарафыннан укытучыларны хөрмәт итәргә, мәгариф системасын яратырга һәм әйтергә кирәк, шушы зур эшне тәрбия эшен, укыту эшен бергә әтине белән алып барырга дип бурыч куелды. Мәктәпләрдә булган бөтен тәртипне, бөтен укыту тәрбия эшен җайга салып, аларның балаларын сәламәтлеген саклап, пандемия әле бездә төгәлрәк әйткәндә үтеп бетмәде, шуңа күрә матур итеп эшләргә дигән бурыч куелды. Мәгариф өлкәсендә илкүләм һәм республика программалары ничек үтәлә? Республикабызда безнең шушы милли проект кысаларында бик күп кенә эшләр алып барыла. Әйтергә кирәк, безнең демография, аннан соң һәр баланың уңышы, аннан соң заман укытучы заманча мәктәп дигән төрле проектлар, федераль программаларда без катнашабыз. Менә бүгенге көндә республикабызда 9 мәктәптә, шуның 7-се 1 сентябрьгә инде ачылачак. Хәзерге вакытта Лаиш районы Усат авылында безнең 500 урынга исәпләнгән мәктәп ачылды. Актанышта 462 урынга исәпләнгән мәктәп ачылды. Бу инде безнең шушы адымнар комплексларының икенчесе. Хәзерге вакытта алып барыла төзелеш эшләре төгәлләнеп килә инде Чаллыда. Чаллыда 2 мәктәп ачылачак, 1224 урынга исәпләнгән. Аның берсе шушы адымнар комплексы мәктәбе. Казанда 2 мәктәп ачылачак, берсе 1501 урынга исәпләнгән, икенчесе Салават күперендә 1224 урынга исәпләнгән мәктәпләр. Һәм иң сөенечлесе дип әйтергә кирәк, Казан Чаллы белән бердән ул Питрәч районы Куюкы авылында, поселогында 1224 урынга исәпләнгән мәктәп. Менә булар барысы да безнең республика җитәкчелегенең федераль программаларында актив катнашып, димәк, мәгарифкә булган карашын күрсәтүче факторлар. Аннан соң яңадан 17 балалар бакчасы төзелә, шуларның 13 безнең демография милли проектларында, икенчесе аның шәһәр тирәлеге һәм торак дигән программа кысаларында, әлбәттә берсесе инде ул ачылды, 120 урынга исәпләнгән Балташ районының Норма авылында. Бу безнең республика хисабына исәпләнгән төзелә торган бакчалар. Гомумән алганда яңа уку елына әзерлек алып барылды җәй буе. Хәзерге вакытта инде барлыгы 494 объект, шуның 213 ул мәктәп, балалар бакчалары кагыла. Аннан соң яңадан президентыбыз карары белән 198 мәктәп ашханәләрендә ремонт эшләре алып барылды һәм әлбәттә яңа җиһазлар куелып төгәлләнеп килә. Тулысынча, әгәр дә бер генә сүз белән әйтсәк, мәгариф системасы яңа уку елына әзер. Мәктәпләрдә ремонт эшләре төгәлләнеп килә. Без барыбыз да яңа көч белән, яңа әйтергә кирәк, ачылышы коллективларда, мәктәпләрдә яңа коллективлар белән, бакчаларда җитәкчеләр белән, тәрбиячеләр белән бергәләп яңа уку елын башлап җибәрергә әзербез. Илсур Гәрәевич, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан Республикасы мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин чыгышын карадыгыз.